Әйберләреңнең бәясе белән мактану. Ярамый. Концертларга, съемкаларга соңга калу. Ярамый. Сәбәп булса гына, җитди сәбәбе булса. Кемнеңдер серен башка кешегә сөйләү. Ярамый. Әгәр дә Иратның буе минекеннән кечерәк икән, Ярый. бывшыйлар белән аралашу. Ярый. Елаганыңны интернетка кертү. Ярый. Син минем кем икәнемне беләсеңме соң дип әйтү. Ярамый. Ой, әйткәнем юк. Фонограммага җырлау. Ярый, кайчак. Шулай җитди сәбәп булса, чирлисең икән. Бар инде сәбәпләр. Кунакханәдән тапочкины алып китү. Ярый. Мин гел шулай итәм. Самолетта эконом класста ачу. Ярый. Җылы, җылы тәлие